Россияда бик күп милләтләр һәм мин шаккаттым кайбер милләтләрнең 12 кеше генә ул телне үз телен белә икән. Яисә ул милләт кайсы милләт руслар арасында руслашып киткән гомумән кемдер инде ниндидер милләт юкка чыккан һәм менә шундый факт безнең илдә бик күп телләр югалып бара һәм әлбәттә ул татар теле белән инде монда параллель әйбер шулай ук бар. Без ул хәтле хәлгә Аллага шөкер җитмәдек әле, ләкин безнең өчен менә бу менә шундый спектакль ул ишек әйтергә без үз телебезне шул хәлгә калдырырга тиеш түгелбез. Һәр телдә Тукай шигырьләре яңгырый. Һәм без менә бу спектакльдә аның кайбер шигырьләрен тәрҗемә итеп шул гомумән юкка чыккан телләргә без басым ясыйбыз. Менә безнең тормыш менә шулай ук барса, кайчанда булса да без гомумән аны аңламыйбыз. Бу спектакльдә начар ишетүче артистлар бездә бар. Начар ишетүче кешеләр бөтен дөньяда барысы да бер телдә сөйләшәләр. Менә теге язык жестов дип әйтәбез инде без. Һәм бер яктан мәсәлән Япониядә булган кеше, Америка кешесе белән менә шул телдә сөйләшәләр һәм ниндидер авырлыклар кичерми кебек бер яктан. Һәм без шулай ук без барыбыз да бөтен дөньяда инглиз телендә сөйләшә алабыз. Германия булсынмы, Китай булсынмы, Индия булсынмы, без һәм бер яктан ул яхшы әйбер кебек, чөнки бер тел бар, без барыбыз да бер-беребезне аңлый алабыз. Икенче яктан карасак, без шул бер универсаль телгә кирип киткәч, без үз телебезне онытабыз һәм менә безнең шундый минем өчен ул шундый чагыштыру. Бер яктан начар ишетүче кешеләр бер-берсе белән аралашалар, икенче яктан алар гомумән сөйләшә алмыйлар. Аларның үз телләре юк бит инде алар. Ләкин алар табигатьтән шундый хәлгә куелганнар. Без үзебез шул хәлгә җитәбез. Менә бу тип трагедия дип саныйм мин. Безнең инде милли моңнар иң төп шигырь инде. Ике бәләкәй генә шигырь, Тукайның отрывок дип атала, берсе аның исеме юк. Һәм анда И каләм дигән шигырь инде, һәм И туган тел шигыре. Бу спектакль инде музейларда гына уйнатылырга тиеш, чөнки ул үлгән яки үлә торган телләр турында инде. Шул темага кагылсак, ул музей мөхитенә генә туры килә. Без үз телебезне белмәсәк, без шул үз әдәбиятны укый алмыйбыз, шигырьләрне укый алмыйбыз, шул телдә сөйләшергә, шул телдә уйларга алмыйбыз. Шуңа күрә бу кайда без барабыз, әмма нәрсә эшләргә сорауына җавап бирми. Телсезләр бит инде тавыш белән сөйләшә алмыйлар, хәрәкәтләр белән. Менә без бәлки киләчәгебездер ул безнең. Бик яхшы булмаган мәгънәдә. Бирсен Ходай, әкренләп якларбыз. Меня пугает и радует, что Туфан куда-то вот идет, курпаночная сага, куда-то пугающая, да, ну то есть как настоящий художник идет туда, куда вообще никто из нас не сунется никогда, и чем дальше, тем страшнее становится, да, то есть как-то вот Салават для меня символ этого спектакля. В хорошем смысле, потому что люди смотрят, как язык умирает. То есть мы ходим вокруг него такие, да, и типа умирающий язык, символ искусства теперь у нас. Теперь у нас татарский язык не инструмент, а объект. Мы над ним на него смотрим, как бы, и вот типа процесс умирания его наблюдаем, да, такой элемент, как называется, всего этого. Да, и вот мне кажется, в итоге через там, ну хорошо, там через 100 лет у нас будет такой же спектакль, только там будет татарский язык умирающий, мертвый язык, и вот на нем будут люди говорить, все будут говорить, как интересно. Этот язык совершенно похож на тюркский язык какой-то другой, ну, скажем, турецкий, например, да, и как бы у кого больше было смысла в этом плане.